Сәлем! Шаян пластилин дөньяны төрле төскә үрелдерә. Ә бүген яшел төсне күбрәк тә өстиячәк. Тизрәк безгә кушылыгыз. Бик шәп булачак. Бүген зур, үткен тешле йырткыч крокодилны ясарбыз. Ул чыннан да шундый явыз булыр микән? Юк, әлбәттә. Ул куркыныч мөләйим булачак. Шәп! Пластилиннарны барлык яшел, ак, көрән һәм кара. Тагын безгә стык һәм агач таякчыклар кирәк булачак. Таякчыклар крокодилдан сакланыр өчен түгел, ә кызыклы сын ясарга ярдәм итәчәк. Барысы да әзерме? Әйдәгез эшкә керешик. Яшел төсле пластилинны алабыз. Яшел кишергә охшаган сыман деталь әвәлибез. Ә сез крокодилның нәрсә ашаганын беләсезме? Кыргый табигатьтә алар ит һәм таш ашыйлар. Ташлар ашказанын тизрәк эшләргә ярдәм итә. Ә безнең пластилиннан ясалган крокодилны син конфетлар белән дә сыйлый аласың. Аңа да бик ошаячак. Крокодилның бабайлары динозаврлар икән. Димәк, тиздән без конфет ашаучы динозавр белән дуслашачакбыз. Хәзер детальның уртасыннан бүгәбез дә ак кагазга беркетәбез. Алга табаданың гәүдәсен тигезләп, койрыгын тагын да озынрак итеп ясап куярга кирәк була. Шәп килеп чыга, дусларым. Бу пластилиннан башта буйчык ясыйбыз. Аннары крокодилның тәпиен. Аның бер өлеше юқарак, икенчесе калынырак, тазарак була. Икенче кисәктән дә буйчык әвәлибез дә тәпи ясыйбыз. Крокодилларның аяклары кыска булса да, алар бик зур тизлек җыеп йөгерә беләләр. Безнең дустыбыз да бик шук, җитез булачак. Крокодилның тәпие өскә карап тора, безгә: "Эй, дускай, сәлам! Миңа тизрәк арткы тәпиләремне ясалы", дип әйтә кебек. Шаяннар, ә сез мультфильм герое Крокодил Генаны хәтерлисезме? Аның туган көн турында җыры да бар бит әле. Исегезгә төштеме? Нәрсә дисез? Тиздән туган көн дисезме? Шәп, дусларым, мин сезне котлыйм. Безнең крокодил дустыбыз кебек батыр булыгыз. Кызлар, малайлар, икенче тәпине дә ясап куйык. Мондый тәпиләр белән крокодил бик шәп итеп йөзәчәк һәм йөгерәчәк. Менә, әзер. Булды. Шәп. Крокодилыбыз бик шат күренә. Дустыбызга кем дип эндәшик икән? Әйдәгез, ул Актыш булсын. Сезгә ошаса, баш бармакларыгызны өскә күтәрегез. Яки башка кушамат әйтегез. Хәзер пластилиннан 2 шарчык әвәлибез дә читкә алып куябыз. Аларның әле кирәкләре чыгачак. Тагын яшел төсле 2 зур шарчык әвәлибез. Берне кырыйга куеп торыйк, әзерлек булып торсын. Алга таба кечкенә детальләр ясыйсы бар икәнен онытмагыз. Һәр пластилин кирәкле. Калган пластилинны әвәлибез дә, аннан крокодилның башын ясыйбыз. Анда әле бик үткен, очлы башлы тешләр урнаштырасы бар. Куркыттыммы? Бердә борчылмагыз. Безнең дустыбыз андый усал булмаячак. Без бит аны үзебез ясыйбыз. Шуңа күрә ничек телибез, шундый итеп әвәлибез. Фантазиягызны эшкә җигәргә онытмагыз, дусларым. Уч төбендә ярым түгәрәк йөгертәбез дә, бармаклар белән менә шулай тарткылап, крокодилның авызын ясыйбыз. Менә шулай. Актыш чын крокодил кебек. Күрегез әле. Хәзер инде гәүдәлешенә тоташтырабыз. Бармаклар белән тигезлибез. Миңа булсын бик ошый, дуслар. Ә сезгә ошыймы? Хәзер инде кечкенә шарчыкларны бармаклар белән кысабыз да борын ясыйбыз. Борын ярдәмендә крокодил хәтта су астында да сулый алачак. Ә крокодиллар суда тиз yüзәләр микән? Тиз генә, дусларым, бик тиз yüзәләр. Тизлекләре якынча сәгатенә 40 километрга кадәр җитә икән. Ләкин алар бик ялкау, шуңа күрә күп вакытларын йоклап үткәрәләр. Мин дә, дуслар, йокларга яратам. Бигрәк тә остаханәләрдән соң
Крокодилның күзләре аларның бурын куышлыкларына ошаган. Күз дигәннән әйдәгез әле ясап куйык, пластилинны бармаклар белән әвәлибез дә, кысабыз, булай иткәч ул яссыга әйләнә, урыннарын билгелибез дә, менә бу чокырларга урнаштырабыз. Я, крокодилыбызның күзләре әзерме? Әйе, әзер. Хәзер аларны ак пластилиннан ясарбыз. Бармаклар белән пластилинны әвәлибез, булай иткәч шарчыклар тигезрәк килеп чыгачак. Менә шулай. Яшел төсне бераз үскә таба тартабыз да, кош барлыкка килә. Сезнең барысы да килеп чыга. Афәрин, дусларым. Яшел дустыбызның йөзен ясауны дәвам итәбез. Ике кара буйчыклардан кошлар, ике кичкенә кара түгәрәкләрдән һәм агач таякчыклардан күзләр ясап куйык, дусларым. Менә шулай беренче кош. Икенче кош. Булды. Дусларым, безнең әле тагын нәрсә калды? Әлбәттә, дөрес әйтәсез. Хәзер инде безнең менә шушы кара пластилиннан күз каралары. Таякчыкны алабыз да, менә монда төрткеләр төртеп, ишекләр ясап, үзебезнең күз караларын урнаштырып куябыз. Hayt, менә булды. Шәп. Әле таякчыклар кирәк булачак. Ярак калып куймагыз, алар ярдәмендә бурын куышлыкларын ясагыз. Я, Актеш крокодилсыны тиздән әзер булачак. Без аңа тешләр ясамыйбыз, чөнки ул безне һәм конфетларны яратучы крокодил. Конфетлар тешләрне боза. Эй, сез буларны мин әйтмәсәм дә беләсез бит инде. Стейкны ярдәмгә чакырыйк, дусларым. Крокодилны матурларга булышсын. Стейк белән менә шулай бизәкләр төшерәбез. Аркылы-торкылы сызыклар сызабыз. Крокодил гәүдәсе сыман. Баш һәм аяклар турында да онытмагыз. Ашыкмый гына эшлибез. Безнең сыныбыз бик куркыныч, мөләйим килеп чыкты. Без афәриннәр. Без гел яңа кызыклы әйберләр ясап торабыз. Әйе бит, дусларым? Бигрәк тә шаян пластилин чыгарылышында бергә булыйк. Чөнки безнең белән бик күңелле. Без афәриннәр. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.